Мәктәптә 4-ле һәм 5-ле билгеләренә генә укыса да, Ириса уку йортына керә алмады. Зур гына бер заводка токарь станогына өйрәнчек булып эшкә урнашты. Тиз өйрәнде ул эшкә. Күп кенә эш хакы да ала башлады. Янында эшләгән иптәшләре белән тиз арада уртак тел тапты. Бик мавыгып эшләде ул. Эшкә бәйрәмгә баргандай канатланып бара иде. Шунда ук үзенә әхирәтләр дә тапты. Кыскасы, институтка укырга керәлмәгәненә Ириса һич кенә дә үкенмәде. Алайда югары белем алырга өмете сүрелмәгән иде. Гомер узын, әле укырга өлгөрөрмен дип үзен юатты. Бер көнне иптәш кызы белән кинога барырга булдылар. Билет соңгы сеанска гына калган иде. Үзләренең рәтен табып кереп утыру белән Ириса янәшәсендәге урында утырган кешегә күз сирпеп алды. Аның янында бер матур егет утыра иде. Яшьлек бит, дәртле чак. Аны күрү белән ул, илаһым, ул шундый сөйкемле, озын буйлы, куе бөдрәш сары чәч, зур зәңгәр күзләре, кызларга гына хас ап-ак йөз, дип уйлап алды. Ирисада бар булмышы белән артистлардан ким түгел иде. Карлыгач канатыдай сызылып торган кашлары, куе озын кирфекләре, зәңгәр күзләре генә дә ни тора. Төпсез күлмени. Озак карап торсаң, аңа кереп батарсың төсле. Әйе, бар шундый күзләр. Ирисада шундый сихри карашлы иде. Ә егет бик мут булып чыкты. Янында утырган гүзәл кызга да шунда ук игътибар итте дә сүз башлады. Сезнең белән танышырга буламы? Минем исемем Андрей. Сезнеке ничек? Дип сорады егет Ирисадан. Ириса, диде кыз зур күзләре белән егеткә төбәлеп. Сеанс беткәч сезне озата барырга буламы? Була, дип җаваплады елмаеп кыз. Аның шул елмаюы егетнең йөрәген сихерләде дә инде. Ириса кинотеатрдан бик ерак тора иде. Апасының гаиләсе ишле булгач, аны бер таныш ялгыз әбигә фатирга кертте. Әбигә дә ярдәм итәрсең, иптәш тә булырсың, диде апасы. Әби дә кушкуллап риза булды. Үзе мөселман баласы, татарча сөйләшергә кеше булыр дип сөенде әби. Фатир дип бер зур гына барак өендәге бүлмә иде инде ул. Янәшәдә генә зират. Шуңа да төнге сәгатьләрдә кайтканда бик куркыныч иде биредә йөрүе. Ириса егетнең тәкъдименә сөенеп тә куйды әле. Сеанстан соң Андрей озата барды кызны. Егет шундый тыйнак тотты үзен, аның тыныч холкына карап сокланырлык иде. Менә ичмасам егет, моның белән җирнең читенә дә китеп була. Бик ышанычлы күренә, дип уйлады Ириса аның белән янәшә барганда. Иртәгә кич тагын очрашырга сөйләштеләр. Бу ике яшь йөрәк тора-бара бер-берсенә гашык булды. Шундый мөхәббәт, шундый сөю романнарда гына була торгандыр. Тик Ирисаның әтисе белән әнисе ни әйтер? Әгәр Андрей миңа кияүгә чыгарга тәкъдим ясаса, риза булмаслар инде, дигән уй борчыды аны. Чынлап та әнисе белгәч кызы өчен сөенмәде. Шушы төсең, шушы буең белән татар егете таба алмассыңмы ни, дип кызын бик каты тиргәде. Ни эшләсен соң, йөрәккә буйрык биреп булмый. Ул беркемнең дә сүзенә карамастан Андрейны өзелеп яратты. Шундый яратты, араларына җил дә кермәслек иде. Тагын бераз йөргәннән соң өйләнешергә сүз дә куешты яшьләр. Андрей Ирисаны дусларына бер дә күрсәтмәде. Аларга белгертмәскә тырыша иде. Андрей авыл егете булгач, кыз аның әти-әнисен дә бер дә күрмәде. Егет алар хакында артык сөйләми. Авылда торалар, дип кенә әйтте. Шуңа да Ирисаның тормышы турында бер нәрсә дә белми иде. Мөхәббәттән башы әйләнгән кызны егетнең үткәне бөтенләй кызыксындырмай иде. Аның янында булу гына да Ириса өчен олы бәхет булды. Андрей Ирисаны озатып кайткач йоклый алмады. Түшәмгә карап бик озак уйланып ятты. Нинди гүзәл кыз, кыз түгел, Алиха бит бу. Ә мин кем? Ул кем икәнлегемне, нинди юлга төшкәнемне белсә,
миңа сәлем дә бирмәс иде бит, дип өзгәләнде. Андрей үзенең упкынга төшкәнен сизми дә калды. Әйе, аның тормышы чыга алмаслык упкынны хәтерләтә иде. Кемнәрне генә рәнҗетмәде ул үз гомерендә, кемнәрне генә кыерсытмады. Күпме рәнҗеш, күпме күз яше, моның ахыры бер килеп чыгарын, хәерле булмасын ул үзе дә аңлый иде. Тик бу юлга бер кергәч, тиз генә тайпылып чыгып китеп булмый икән. Котылгысыз иде. Көннәр үтү, еллар үтү белән, моның афәткә алып барганын төшенгән саен, ул ныграк кайгыра һәм туктаусыз үкенә иде. Ничек булай булды соң әле дип, шул упкыннан чыгар юл эзләгәндәй үткәнен искә төшереп газаплана иде. Башта шешәдә эш, дуслары, аннан башкалары барлыкка килде. Авылдан чыгып киткәндә ул бит аракының тәмен дә татымаган саф күңелле егет иде. Эчмим, дисә, дуслары буынга төшеп кыстап эчерделәр. Эчкән кешене эштә дә тотмыйлар бит инде. Эчәргә аракы кирәк, каян алырга, урлашырга гына кала. Әйе, башкаларга ияреп урлашты да Андрей. Кеше дә талады. Тик урланган, таланып алынган акчалар аңа бәхет китермәде. Эчүгә, кәрт сугуга китә барды. Жыелышып төне буе эчтеләр, акчага кәрт суктылар. Откан акчалары да булды аның, отылган чагы да. Шулай булгач, иртүк торып эшкә барып буламы? Кичә дә төн буена кәрт суктылар. Андрейның түләргә акчасы калмагач, красоткаңны саласың инде, диде король ыржаеп. Бу сүзләрне ишеткәч, Андрейның йөрәге өзелеп төшеп киткәндәй булды. Корольга каршы килүнең нәрсә икәнен аңлаганга, бераз уйланып утыргач ул ярар, диде. Я зур акчага, я үлемгә иде аларның бу уеннары. Икенче төрле юл юк. Ирисаны кәрткә салганда, бәлки, җиңәрмен дип өметләнде. Башкача чарасы калмаган иде Андрейның. Әлбәттә, ул отылды. Кыз шушы көннәрдә бер айлык ялга китәчәген, кара кассада уйнаганын, аннан күп кенә акча алырга тиешлеген әйткән иде Андрейга сер итеп кенә. Бу аларның туйларына дигән акча булганга, ул егеттән бер ни дә яшерми иде. Ириса авылга кайтып, әти-әнисе белән сөйләшеп, аларның ризалыкларын алып килмәкче булды. Җомга көнне отпуск акчасын алам, каршы алырга килерсеңгәме, диде Андрейга. Егет башын гына какты. Ни өчендер ул бик боек иде. Гадәттәгечә матур итеп көлмәде. Бу хәбәрне ул башлыкларына җиткерергә тиеш иде. Иртәгәсе көнне Андрей иртән иртүк туп-туры король янына китте. Ирисаның күп кенә акча алачагын һәм төнлә зират аша эштән кайтачагын, тик бу эшкә үзенең катнашмаячагын әйтте. Акчасын алсагыз алыгыз, тик үзенә зинһар тимәгез, диде Андрей ялварулы кыяфәттә. Без үзебез беләбез нишләргә. Ул безнеке хәзер. Нәрсә кызганасың аны? Әллә синең гомереңә кызлар җитмәсме? Диде король мыскыллы көлеп. Әллә үз гомереңне бирәсеңме аның өчен? Андрей ни әйтергә дә белми, корольнең почмактагы караватына барып ауды. Вәтәләктем, дип уйлады ул. Үземнең гомеремне куркыныч астына кую җитмәгән, инде Ирисаның да гомерен бизмәнгә салдым. Күңелен төпсез куркыныч бер бушлык биләп алды. Көне буе ятты ул анда. Ашамады да, эчмәде дә, нинди уйлар гына килмәде аның башына. Күңеленә бик авыр иде. Ничек котылырга бу кабахәтлектән? Ничек бу залимнәр белән аралашып киттем соң мин, дип уйланып ята торгач, йоклап китте. Король кайтып кереп, аны уятканда сәгать төп-төгәл кичке 11 иде. Тур, нишләп ятасың, дип кычкырды Андрейга. Аннан кисәтеп куярга да онытмады. Караны, алдаша калсаң. Ириса эшли торган завод ерак кына булса да, Андрей 10 минутка алданрак барып җитте. Төнгә 12 туларга 10 минут калган. Бу вакыт эчендә ни кешергәнен аңлатырлык түгел иде хәле. Шушы мизгелне мәңгелеккә туктатасы иде Андрейның. Әллә кышкы ачы җилдән, әллә куркыныч билгесезлектән егетнең бөтен тәне калтырады.
Менә сәгать 12-дә тулды. Проходнойдан эшчеләр чыга башлады. Күп тә үтмәде, елмаеп, Ириса да килеп чыкты. Чыкты да сөйгәненең кочагына ташланды. Андрейның бөтенләй кайфы юк иде. Ә Ирисаның киресенчә күңеле күтәренке иде. Кулындагы акчасы өчен дә бик сөенгән иде. Ни дисәң дә туй үтәргә уйласалар, кемгәдер ялынып, бурыч алып йөрмәячәкләр. Көлеп, елмаеп, егетенә әллә ниләр сөйләде. Тик Андрей аны бөтенләй ишетмәде. Сорауларына да җавап бирә алмады. Борчулы йөзенә чыккан иде. Кыз моны сизде, әлбәттә, тик игътибар итмәскә тырышты, чөнки бик бәхетле тойды үзен сөйгәне янында. Кышның ачы җиле дә аны ишеттермәде. Баганадан төшкән ут яктысына җиткәч, Ириса ябалыклап ява башлаган беренче карның бөртекләрен учына төшереп, "Карале, нинди матур" дип сыкланды. Андрей киресенчә бер нәрсәне дә күрмәде. Аның өчен бөтен нәрсә шыксыз иде. Көне дә үзәккә үтәрлек суык, төне дә куркыныч караңгы булып тоелды. Атлый торгач, алар зиратка да килеп җиттеләр. Каберлек агачларга, вак-вакларга күмелеп утыра. Кайбер агачлар әле яфракларын да кыйып бетермәгән иде. Ай яктысы булмагач, шактый караңгы иде биредә. Зиратка килеп бераз баргач, ерактарак куаклар артында яшеренеп торган дусларын абайлап алды Андрей. Килеп җиткәннәрен аңлатыр өчен җиңел генә сызгырып куйды. Аннан "Мин хәзер" дип куаклар арасына кереп югалды. Ириса да аларны ара-ерак кына булса да күреп алды. Шунда гына яшен суктымыны, әллә нишләп китте. Шулай да ул үзен тиз генә кулга алды. Бу шәһәрдә кеше үтереп йөрүче шайка барлыгын ишетеп белә иде. Ни булмасын, күңеле сизеп, ул тирә-якка күз ташлады. Шунда кыз үзеннән ерак түгел генә өсте бер-ике аркылы такта белән капланган бер тирән чокыр күреп калды. Дөресрәге, иртәгә күмеләсе мәйтнең кабере иде бу. Ул озын-озак уйлап тормады, шунда сикерде. Төшкәндә ниндидер йомшак әйбергә басты. Ныклап караса, ни күрсен, кабер эчендә яңа гына үтереп ыргытылган, әле тәне дә суынмаган, калын гына гәүдәле ир ята иде. Ул кычкырып җибәрүдән чак тыелып калды. Ничек кенә аңардан курыкса да, бу мәйеткә караганда тегеләр куркынычрак иде. Моны бөтен йөрәге белән тойды Ириса. Шуңа тизрәк яшеренергә кирәк иде. Ул кабер төбендә бөгөрләнеп яткан бу мәетнең астына ничек тә булса качып калырга кирәк дигән уйга килде. Ирисага каян куәт килгәндер, ул аны турайтып, астына көч хәл белән кереп яшеренде. Озак та үтмәй тегеләрнең тавышлары ишетелде. Йөгереп килсәләр, кыздан җилләр искән иде. "Кая?" дип акырды король. "Шушында көтеп калды" дип Андрей мыгырдады. "Көтсә шушында булыр иде. Алдадыңмы?" "Юк, алдамадым, билләһи менә. Тапмасак, син дә беттең" дип Андрейга суккалап талдылар. Аның авыртынудан аңгырашып куйган тавышы ишетелде. 3 сум өчен теге ирне манчыдык, 300 белән кызны югалтыкмыны инде дип үртәнде король. Ириса шунда гына аңлады Андрейның ни өчен үзен күңелсез тотканын. Алар ул яткан кабергә якын гына торалар икән бит. Кыз тын алырга да курыкты. Тапсалар эш харап. Бирегә үрелеп кенә карамасалар ярар иде дип куты очты кызның. Бәхетенә күрә берсе дә бирегә килеп карамады. Кыз бала шунда үзләре үтереп ташлаган мәйет янына төшеп ятар дип, алар башларына да китермиләр иде. "Барыгыз, басып тормагыз, ерак китмәгәндер, сибелеп эзләгез" дип боерды тагын король. "Ә син, аны тапмасак, икенчене үзең табып кулга тоттырасың, аңладыңмы? Синең өстеңдә кала. Инде 300 генә булмас, мин сине процентка утыртам" дип каты итеп сүгенеп куйды. Барысы да ашыга-ашыга кызны эзләп киттеләр. Әлбәттә, Андрейның Ирисаны бу йырткычларга бирәсе килмәгән иде. Күңеле белән тапмасалар ярар иде дип уйлап, тегеләргә эзләшкән булып йөгерде. Аны чокыр янында калдырып китүе дә юкка түгел иде. Бу кабернең Ириса өчен качу урыны булырын башта ук шәйләде шул. Тик анда мәйет ятканын белми иде.
Барысы да сибелеп эзли башлагач, Андрей каберне килеп карады. Тик ул да анда кызны күрмәде. Кабер төбендә караңгы иде. Ириса озак кына тыңлап ятты. Каядыр киттеләр. Бер тавыш та калмады. Тынлык урнашты. Шулай да чокырдан чыгарга курыкты. Хәер, чокыр да бик тирән, һәм аннан теләсә дә чыга алмас иде. Ул көнне төне буе кар яуды. Әзрәк туңдырып та җибәргәнгә, яуган кар эреп бетмәде. Җир өстендә ятып калды. Ириса төне буе туңып кылтыранды. Теше тешкә тимәде. Туңудан аяк-кулларын сизми башлады. Иртән әле караңгыда бер ир эшкә китеп барганда ниндидер бер ыңгырашкан тавыш ишеткәндәй булды. Сагайып тирә-ягына каралды. Тик беркем дә юк. Тагын тыңлады. Тагын көчсез генә тавышның ярдәмгә чакырганын ишетте. Бер ир ни кичергәндер, тик зиярат эшеннән килгән моның ишет тавышны ишетү йөрәге нык кеше өчендә куркыныч хәл иде. Ә инде Ириса турында әйтеп торасы да юк. Кабер төбендә ни кичергәнен үзе генә белә иде. "Каткарыгыз, зинһар" дигән тавыш көчәя төште. Бара торгач, ул кырыйдагы чокырны күреп калды. Якын килеп караса, төбендә нәрсәдер барлыгын шәйләде. Чокырның төбен әзрәк кар каплаган. Ул йөгереп барып, зират кыймасының бер ягын көч-хәл белән тартып чыгарды да, Ириса яткан кабер янына сөйрәп алып килеп әкрен генә аска төште. Төште дә өстә яткан карны ашыгып кулы белән ача башлады. Ниһаять чистартып бетте. Караса, ир кешенең җансыз гәүдәсе ята иде. Тагын ыңгырашкан тавыш ишетелде. Үлекне бераз этәреп караса, бер кызны күреп калды. Ириса тәне туңудан селкенә дә алмый ята иде. Ул тизрәк аны чокырдан тартып чыгарып, өс киемен җиргә салып, өстенә хәлсезләнгән Ирисаны яткырды да, ашыгыч ярдәм машинасын чакырырга йөгерде. Дәваханәдә бу баланың тере калуына бар да аптырады. Ничек тере калган, ничек туңып үлмәгән диештеләр. Ике аягын, ике кулын туңдырган, куркудан шәше ап-ак булган кызны күргәч. Ирисаның хәле бик авыр иде. Үзе тере калса да, ике кулын беләзегеннән кадәр, ике аягын тезенә кадәр кистеләр. Табиблар ничек кенә аны терелтергә тырышсалар да, туңган аяк-кулларын саклап алып кала алмадылар. 19 яшендә ул гарип булып калды. Ярты ел буе дәваханәдә ятарга туры килде аңа. Ул яшәвенең ямен бөтенләй югалтты. Бүтән уй-теләкләре, хыяллары бер төн эчендә шилпәрәмә килде. Бу тиклем бәхетсез язмышка ничек түзәргә соң? Хәзер ничек яшәргә соң? Асылыннар иде, куллары юк. Югары каттан сикерер иде, аяклары юк. Чарасыз калган Ириса көне-төне елады. Дәваханәгә кызның әти-әнисен дә чакырдылар. Әнисе кызын күрү белән йөрәге тотып ягылды. Бер килсә, килә бит. Гүя бәхетсезлек артыннан ишекләрен шакып түгел, тибеп килеп керде. Шул кайгыдан әнисе аякка баса алмады. Шул ук дәваханәдә дөнья куйды. Кыз әтисе кулына калды. Ириса гаиләдә иң кече бала, иң яраткан кызы иде Гаязның. Ялгыз калган ирне кайберәүләр кызганып, ничек карарсың инде, картлар йортына бир булмаса дип үгетләделәр. Ни йөрәге белән газиз баласын анда бирсен, ди инде. Гаяз ул хакта хәтта уйларга да курыкты. Үзем исән чакта бер каяда бирмим. Ничек тә торырбыз әле, дип кырт кисте. Ирисаларның күршесендәге иске генә бер йортта Зәбилә исемле бер тол хатын яши иде. Ул көндә матур күлмәкләрен киеп, кыз янына кереп йөри башлады. Гел тәмле күчтәнәчләр алып кереп, Гаяз белән Ирисаны сыйларга тырыша иде. Кыз янында сәгатьләр буе утырып, җылы сүзләре белән юатып чыгып китә. Бигрәк тә Гаяз өйдә чакта керергә тырышты. Әтисенә күз салып йөргәнен кыз да сизде һәм бер көнне: "Әтием, сиңа бер үзеңә генә дөнья көтәргә бик авыр. Әллә шушы Зәбилә апаны үзебезгә торырга чакырабызмы? Минемчә ул бу тәкъдимгә каршы килмәс.
Ни дисәң, үзенең дә өйе иске, кыенлык белән көн күрә. Бездә аңа да, безгә дә җиңел булыр иде дип әйтеп, әтисен күндерде. Әлбәттә, бу тәкъдимгә Зәбилә сөенә-сөенә риза булды. Шул ук көнне әйберләрен алып кереп тә куйды. Башта Зәбилә бик әйбәт кебек күренде. Йөгрәк-йөгрә үй җыештырды, кер юды, Ирисага да ярдәм итте. Әтисе көне төн эштә булгач, кыз Зәбилә карамагында калды. Тик бик озакка бармады Ирис өчен бу бәхет. Зәбилә әкренләп үзгәрә башлады. Бераздан гарип курчак аны бөтенләй ялкытты. Элек сәгатьләр буе юатып, җылы сүзләр сөйләп, утырганын күчтәнәчләр алып кереп ярарга тырышуын бөтенләй онытты. Үзен бойда хуҗаларча тота башлады. Ирисенең янына кереп хәл дә белмәй, юньләп ашатмый да иде. Ирисе көннән-көн күзгә күренеп ябыга башлады. Әтисе дә кызы кинәт ябыкканга хауфаланып, эштән кайткач та янына утырып хәлен сораша иде. "Ничек хәлең, кызым?" дип сораса, Ирисе беркемгә дә зарланмый. "Ярыйсы" дип кенә җавап бирә. Барысын да сөйләп, әтисен борчысы килмәде аның. Яшь гомере, уй-хыяллары челпәрәмә килүдән, ачы язмышыннан шушы хәлгә тарынуыннан йөрәге туктаусыз әрнесә дә, көннәр буе буйыгып утырса да зарланмады. Яш кына елап алса да, әтисенә күрсәтмәде. Аңа болай да авыр икәнен ул яхшы аңлый иде. Шуңа Зәбиләнең дә төртмә сүзләр әйтеп әрнеткәнен әтисенә әйтмәде. Барысын да йөрәгенә җыйды, эченә йотты. Аның сайын Зәбилә зәһәрләнеп җанын өтә торган сүзләрен ышкындыра иде. "Йөрмәсләр шпаналар белән чуалып. Кем гаепле синең шулай утыруыңа? Үзең гаепле", дип әрнетә торды. Тура-бара Ирисенең хәле бөтенләй начарайды һәм бөтенләй урыныннан тора алмый башлады. Инде ашатырга теләсәләр дә ашамады. Болай газап чигеп, кеше интектереп, имгәк булып яшәүдән үлгәнең мең артык дип уйлады ул. Кичтән Ирисенең тәне ут кебек янды. Хәле бик авыр булса да ыңгырашмады. Ул су гына сорап эчте дә түшәмгә карап ята бирде. Утны сүндереп йокларга яттылар. Йоклар алдыннан Гаяз тагын килеп, "Берәр нәрсә кирәкмиме, кызым?" дип аның хәлен сорашып китте. Тик Ириса эндәшмәде. "Юк" дигәнне аңлатып, башын гына боргалады. Бик иртә уянды Гаяз икенче көнне. Торды да кызының караватына янына килде. Ириса тын алмый иде инде. Маңгайына кулын куеп карады. Тәне дә суынган иде. Ириса үлгән көннедә яңгыр катыш кар яуды. Әле гомер итә дә башламаган, шулай булуына да карамастан бу дөньяның ачысын инде татып өлгергән кызны әнисенең янәшәсендәге кабергә салдылар. Барысы да кайтып китте. Гаяз ике кабер арасында үксеп елап калды. Күпме елагандыр, ул үзе дә белмәй. Бүтін әрнеуен шунда түгеп калдырасы килде аның. Бузлы яңгыр катыш яше бите буйлап кызының каберенә акты да акты. Ирисаны төпчек кыз булгач бик иркәләп, назлап кына үстергәннәр иде. Ак туй күлмәге кияргә язмаган Ирисага ак кафенгә төрергә язган икән. Гарип булса да, безнең арада яшәсен, кара гүрләрдә ятканчы якты җир йөзендә яшәү артыграк дип яшәтергә дә тырышкан иде әтисе. Тик булмады. Язмышмы бу? Ялгышлыкмы? Аңлый алмады. Кызының гомеренә кул салучыларга бик каты рәнҗиде Гаяз. Җирне тырнап, әрнеп елады. Бер атна чамасы вакыт үткәч, телевизордан яңалыклар карап утырганда, 5 кешедән торган җинаятьчеләр төркемен суд җәзага тарттырганын күреп калды Гаяз. Кылган җинаятләре өчен король кушаматлы Костя исемле егеткә 15 ел, калганнарына 10 ел бирделәр. Алар арасында Андрей да бар иде. Тик Гаяз нәкъ шушы җинаятьчеләр кызының башына җиткәнен белми иде.